Әлбәттә, мондай бәйрәмнәр безнең мөселман халкы өчен кирәк. Ни өчен дисәгез, менә 30 ел элек, 40-50 еллык безнең бу әбиләребезгә, бабаларыбызга бөтенләй дә төшенә килмәгән. Безгә менә яшьләргә шушы мөмкинлекне кулланып, безгә эшләргә генә кала. Чит илләрдән кунаклар килә. Мөселман дәүләтләрендә булган гореф-гадәтләребезне аралашабыз. Алар белән сөйләшәбез, алар белән үзебезнең проблемаларыбызны чишәбез. Бу бит бигрәк тә кирәкле әйбер. Шуңа күрә дә мин моны елга бер генә тапкыр түгел, елга бер 5-6 тапкыр эшләр идем. Мөмкинлеге булса. Аның файдасы бик бар. Аның бенге кенде бу форматны кирәк шире форматын күрсәтергә. Монда шул форматка кертергә кирәк ювелирларны, производителей ткани кертергә кирәк, фурнитуры. Ул киемне кирәк больше пропагандировать, больше халыкка чыгарырга. Хәзер да, бу елларда уже без сценада күрәбез популяр артистларны, алар да киенеп чыгалар безнең киемгә. Шулай, традиционный. Әлбәттә, бөтен дөньяда, бөтен халыкта да моданы булган да, булачак та ул. Шуңа күрә безгә шатландыра Казан шәһәрендә, Татарстанда инде күп еллар буенда татар модасы, хатын-кызлар модасы, мөселман хатын-кызлар модасы булуы әлбәттә кирәк дип уйлыйм. Менә монда кешеләр җыела, карыйлар. Инде ул безнең мөселман татар дөньясының үзенең хатын-кызларның матурлыгын, аларның киемнәренең матурлыгын күрсәтә. Әлбәттә, ул үзенчә бер бәйрәм.